первого семестра приглашаю к нам на работу. Я сам президент Санкт-Петербургской федерации современных эстрадных танцев, главный судья России по современным танцам. И занимается пением, танцеванием. Я с удовольствием возьму людей на мероприятия разовые по оплате, там, в субботу-воскресенье поработать. Действительно, возможности поработать у нас будут. Главное, обращайтесь, если есть такое желание и есть возможность, прежде всего, учеба, это на первом вашем плане. И поэтому после первой сессии, пожалуйста, подходите, и мы вместе, вот с вами, вместе будем это продвигать. Быел Башкортстан хөкүмәте белем алуды Мәскәүдә һәм Санкт-Петербург югары уку йортларында дәвам итәргә теләүче яшьләргә шундай уңай шартлар булдырды. Хатта кайһы бирләре үзләре ингән университетларын уку елы башлану алдыннан гына килеп күргән. Моныһы аңлашыла. Аксаягы айрылса авыл кешеһенең самалы. Кабат-кабат килеп йөрергә форсаттары юк. Ләкин каланы белмәү, уку йорты шартлары менән алдан танышмау аркасында аңлашылмаусанлыктар да булгылаган. Если в прошлом году на бюджетные факультеты поступили 37 человек, то в этом году уже поступили по целевому направлению 58 человек в вузы Санкт-Петербурга. Мне, конечно, очень приятно встретить с ребятами, общаться и, если есть какие-то проблемные вопросы, решать. Проблемные вопросы уже практически с первых дней начали, вот в конце августа, уже в начале сентября. Ну, во-первых, это они приехали, только некоторые ребята из далеких сел, будем так говорить, из районов Башкирии. Конечно, попав в такой мегаполис, огромный город, конечно, некоторые растерялись, может, даже. Но самое главное, что некоторые приехали, не зная, что за вуз и где будут проживать, как учиться. Вот эти вопросы. Вот с первых дней получилось так, что 5 человек наших уже поступивших студентов оказались, ну, и не будем говорить, что на улице, но во всяком случае без жилья. И оперативно вмешалось вот представительство в моем лице. И мы практически вот на второй же день решили, что они будут проживать в общежитии. Места для проживания нашли. Санкт-Петербургтагы Башкортстан вәкиллеге калала укучы яшьләргә нинди генә яхшы мөнәсәбәттә булмаһын, һәр берсенең көнкүреш мәсьәләләрен хәл итүдә зур теләк менән янганда ла ярдәм итеп бетә алмаячак. Ни тиһәң дә, республикабыз зур, икътисады күп тармаклы. Уларда төньяк башкалала лаеклы рәвештә күрһәтергә кирәк. Эшлекле бәйләнештәр булдыру, рәсми вәкилләр менән очрашу, башка оештыру мәсьәләләре менән булышу лазим. Шуңа күрә студентлар да үз өчен яуаплы. Авырлыктар туганда бердәм булырга тиешлеге хакында күз бар да инде. Мәскәүдәгесә бында ла яшьләр советы оештырылды. Вуздардагы якташларыбызның старостлары билдәләнде. Когда есть помощь, поддержка, и ты всегда можешь обратиться к кому-то, вот это самое главное, когда есть моральная поддержка. И, соответственно, вот эта организация, она создается прежде всего для того, чтобы у вас не было никаких проблем, кроме одной. Учиться достойно, и, соответственно, в дальнейшем, чтобы каждый мог сказать, что я стал достойным человеком, и во многом мне это помогла как бы вот именно наша организация. Знаете, мобильный офис. Ошонда ук якташ студентларыбыз үзләрен кызыксындырган сорауларын бирде. Уку мәлендә килеп туган проблемаларда ерып сыгыл буенча кәңәшләр алды. Кыскаһы, бер-береһе менән күңелдәре булганса аралашып, ошондой очрашуларда яшырак оештыру кирәклеге турында һөйләшеп таралышты. Мәскәүдә белем алу һәм Рәсәйдән мәдәни башкалаһы дип исәпләнгән Санкт-Петербургта гыйлем истәү үзе үк хөрмәткә лаек. Ошо калларда укып йөрүче яшьләребез докламай туган теләкләрне гатып, Башкортстандың үсешенә, уның даны тагыла артуына шундый ук өлеш индерерләр дип өметләнәбез. Сит тарафтарда белем алучы студентларга тик яхшы билдәләргә өлгәшүләрен теләп, һәм туган Башкортстандары һәр вакытта уларга ярдәм итәргә әзер торганын исләтеп, алыс араларда якынайткан программабызны тәмамлайбыз. How will